نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبأس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Барча мактау, хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, барча бик күп төрле нигъмәтләр биреп торучы, шушы аләмнәр белән идарә итеп, безгә төрледән төрле ризык биреп торучы Раббыбыз бер Аллаһка гына тиешле. Һәм безгә шушы җәннәт юлын күрсәтеп калдырган, Коръән хөкемнәрен өйрәтеп, хәләл белән хәрамны аерып күрсәткән сөекле пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең рухына салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһ субхана ва тәгалә бик күп хәмд сәнәләр әйтәбез, мактаулар җиткерәбез. Аллаһы Тәгалә тагын безгә шушы мөбарәк көнгә безне ирештерде. Һәм без монда җыелдык, шушы Аллаһ Субхану ва Тәгаләне зикер итәргә, аны зурларга, аның хөкемнәрен өйрәнергә. Һәм шуның хөкемнәре белән без бу дөньяда яшәячәкбез икән, һичшиксез Аллаһ Субхану ва Тәгалә безне иң яхшы күркәм тормышта яшәтәчәк. Һәм менә Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең бүген бер бик мөһим кагыйдәсен алып сөйләп китербез. Күп кешеләр шушы кагыйдәне белеп бетерми һәм шуңа күрә үзенең Иманына, диненә, дөньясына бик каты зыян китерә. Ул да булса, тирә-якка карап, күпчелек кешегә иярү. Әйе, безнең психологиябез, безнең холкыбыз шундый, менә адәм балаларының күпчелеге нәрсә эшли? Без, димәк, болар дөрес юлда дип, шуны эшләргә тырышабыз. Менә тирә-якка караса, күпчелеге имансыз, намазсыз яши. Һәм без уйлыйбыз, шушы юл дөрестер дип, чөнки күпчелеге бит шулай яши. Күпчелеге гаурәтен күрсәтеп йөри. Һәм уйлыйбыз, шулай итеп йөргәч, бөтен җәмгыять шуны кылгач, шулай эшләү дөрестер дибез. Бер яктан уйласаң, гаепләп тә булмый. Холкыбыз шундый, күпчелеккә карарга яратабыз. Күпчелек рибага чумды, шунсыз яшәп булмый, тормыш шуңа алып бара дигәч, ярады инде мин кемнән ким соң, нишләтим инде, бөтен кеше шуны эшләгәч, мин дә эшлим инде дип эшлибез. Әмма менә шушы галәмнәрнең хуҗасы, безнең холкыбызны иң күркәм рәвештә белүче Раббыбызның китабына күз салсак, адәм балаларының менә бу карашы, уйлау, фикере дөрес түгел. Алла Субхану ва Тааля Ән'ам сүрәсенең 116 аятында әйтә: "Ва ин тути'а аксара ман фил арды юдиллука ан сабилиллаһ" ди. Әгәр дә ди син җир йөзендәге күпчелек кешеләргә буйсынсаң ди, шушы күпчелек кешенең нәрсә эшләгәненә карап үрнәк алып яшәсәң ди, Алар сине ди Аллаһның хак юлын, хак юлыннан адаштырырлар ди. Аллаһ Тәгалә әйтми күпчелеккә карагыз дип. Киресенчә әйтә, күпчелеккә карап адашмагыз ди. Һәм нәрсә ди? Сәбәбен дә әйтә. Чөнки алар ди, ин яттабиуна илля занна ди, ва инхум илля яхрусун ди. Чөнки алар ди, бары тик якынча чамалауга, фаразлауга гына иярәләр ди. Һәм һәрдаим адашалар ди. Чынлап та, әгәр дә без Аллаһы Тәгаләнең шушы юктан бар кылган Раббыбызның китабына, сүзләренә игътибар итмибез икән, без бу дөньяның нечкәлекләрен белеп бетерә алмыйбыз. Ни өчен бу дөньяга килдек? Ни өчен яшибез? Үлгәннән соң нәрсә була? Һәм гомумән нинди рәвештә хисап кылыначак, без ниндидер уйлау, фаразлаулар белән генә нәрсәләр уйлап таба алмыйбыз. Чөнки без моны белә алмыйбыз. Әмма адәм баласы инде бәрібір үзенчә уйларга тырыша. Менә шулай яшәргә кирәк, болай яшәсәң дөрес, төрле фәлсәфәләргә бирелә. Тормышның максатын үзенчә уйлый, бәхетне үзенчә чамалый. Әмма Аллаһ субхану ва тааля булар барысы да ди, якынча чамалау фаразлар гына ди. Ә менә адәм баласының менә ничек ул яшәргә тиеш һәм аның тормышының максаты нидән гыйбарәт? Без аны бары тик беләбез Аллаһ Тәгаләнең китабыннан. Чөнки ул безнең хуҗабыз. Ул җибәрде шушы адәм балаларын шушы якты дөньяга. Без белә алмыйбыз бөтен шушы нечкәлекләрне. Һәм шуңа да Аллаһ Субхану ва Тааля бик күп аятларда әйтте, бик күп. Без берничә генә аятны алып китәбез. Шушы күпчелеккә иярмәгез ди. Чынлап та карасак дөньяга, якынча 7 миллиард халык яши дөньяда. Шуларның 1 миллиарды гына якынча инде иман әһелләре, шушы Алла субхану ва тааляның кушканнарын үтәүче, хакыйкый шушы Аллаһы Тәгаләнең соңгы пәйгамбәренә, соңгы китабына иярүчеләр. Бик әз бит. 7 миллиардтан 1 миллиард. Якынча. Һәм шуңа да Аллаһ субхана ва тааля менә гаҗәпләнмәгез ди, алданмагыз ди. Нәрсә ди? Худ сүрәсенең 17 аятында «Валякинна әксаран наси ла юъминун» ди. Ләкин ди кешеләрнең күбесе иман китермәс ди. Һәм чынлап та менә күпме генә сөйләсәң дә, дәлилләрне җиткерсәң дә, иман китермиләр. Әйтәсең, менә бу шушы ук мәчет булсынмы, шушы менә машиналар тик тумалдан гынамы үзе төзелде дисә, бер кеше дә кабул итми. Ничек инде элементарный әйбер бит инде. Һәрбер нәрсәнең ясаучысы булырга тиеш ди. Ә шушы галәмнәр турында сөйли башласаң, галәмнәрнең хуҗасы бар, ясаучысы бар, идарә итүче юк ди. Ул тик томалдан барлыкка килгән ди, ниндидер шартлау булган, шул сәбәпле барлыкка килгән ди. Кабул итми. Ул белә элементарно һәрберне ясаучысы. Ә шундый үтә дә төгәллек һәр көнне үз вакытында кояшы чыга, үз вакытында кояшы бата, ел фасыллары төгәллек белән алышынып бара, аны кабул итми ул. Шушы гади генә әйберне була алмый тик томалдан да. Ә шушындый зур галактиканы инкар итә. Һәм әйтәсең, һәрбер берәр нәрсә ясады икән, шушы ук машина булсынмы, кибеттән микроволновка алып кайттымы, аның нәрсәсе була, китабы була, шулай бит. Ничек аны дөрес итеп кулланырга, нинди бензин салырга, ничек башка функцияләрен кулланырга, ничек кабызырга. Һәм шушы ук җир шарына әйтәсең, менә адәм баласын Аллаһ Тәгалә җибәрде, һәм ничек шушы җир шарындагы нигъмәтләрне дөрес кулланырга, ничек дөрес шушы юлдан барырга, ул инкар итә башлый, ышанмый шушы Аллаһ Тәгаләнең сүзен, шушы кануннарны, шушы кагыйдәләрне. Ул белә, элементарно юлда да юл кагыйдәсе буенча йөрмәсәң, син юл фаҗигасенә юлыгасың. Һәлакәткә очрыйсың. Әмма бу дөньяда шушы китапны кирәкми ди. Һәм шуннан соң күпме бәла-каза, проблема килә, һаман аңлый алмый, нәрсәгә мин шундый бәхетсез ди. Чөнки шушы тормыш юлыннан, шушы кагыйдәне бозып яшисең. Шуңа күрә тормышың җайланмый. Һәм күпме генә сөйләсәң дә, менә без кайгырабыз бит, якыннарыбызга аңлатабыз, җиткерәбез, сөйлибез. Иман, изгелек турында, кыямәт көне турында, әмма барыбер кабул итмиләр. Әйе, без тырышырга, аңлатырга тиеш. Безнең бурычыбыз. Әмма шул ук вакытта бик кайгырырга да кирәкми. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля әйтте, нәрсә ди? Юсуф сүрәсенең 103 аятендә Ва ма аксаран наси валау хариста бимуминин. Син күпме генә тырышсаң да ди, аңлатсаң да, җиткерсәң дә ди, кешеләрнең барыбер күбесе иманга килми ди. Һәм әле әйтә, менә без әйтәбез бит инде, бүген сөйлибез, китаплар чыга, шушы вәгазьләр чыга, мәдрәсәләр эшли, шулай бит, хаклык ирешә, әлхәмдүлилләһ. Әмма барыбер шушы хаклыкны белүчеләр барыбер әз. Булса да сыйфаты юк. Белә, яшәми. Һәм Аллаһ Субхану Тааля монда да әйтә, нәрсә ди? Әгъраф сүрәсенең 187 аятендә Валакин аксаран наси ла я'ламун ди. Кешеләрнең, ләкин ди кешеләрнең күбесе барыбер хакыйкатьне белмиләр ди. Менә күпме генә җиткерсәң дә, ул аңламый һәм белми. Һәм менә шушы аятләргә таянып галимнәр кагыйдә чыгарды. Нәрсә диделәр? Әл-ибра ләйсә бил кәсра диделәр. Күпчелектән гыйбрәт алынмый, күпчелектән үрнәк алынмый. Күп кеше имансыз, намазсыз, бозыклык кылып яши икән, бу берничек үрнәк була алмый Аллаһка инанган кешегә. Әйтәсең менә бүген адәм баласы рибага батты. Ну, дөньясы шундый бөтен кеше ала нишлик инде? Яки зинадан тоясын, хыянәт күп, кырыйга йөрү күп, никахсыз татарларда да гражданский браклар күбәйде шулай бит. Реально брак ул. Никах түгел, гаилә түгел, брак. Нәрсә ди? Бөтенесе шулай яши бит ди. Димәк, дөрес бит инде ди, бөтенесе шулай яшәгәч ди. Сезнең анда мәчеткә йөрүче, намаз укучылар бик әз бит ди. Нәрсәгә әле без сездән үрнәк алырга тиешбез ди. Шуңа да Аллаһ Тәгалә 14 гасыр элек кисәтте адәм балаларын. Имансызлар шушы бозык күбрәк булачак. Иман әһелләренә һәм изгелек кылучыларга караганда. Алардан үрнәк алып, аларга ияреп, алданмагыз, диде. Бүгенге көндә дә зарланалар, шулай бит, тегесе ошамый, монысы ошамый. Һәм Аллаһ Тәгалә монысын да әйтте. Ә кем белән очрашма, бөтенесе зарлана бу. Тегесе ошамый, канәгать түгел. Бәя арта, тегесе җитми, монысы җитми. Әмма онытырга кирәкми, бәяне арттыра президент та түгел, глава да түгел, сәүдәгәрләр дә түгел, Аллаһы Тәгалә. Аллаһы Тәгалә бәяне куючы. Шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә бирүче. Пәйгамбәр саллаллаху янына килделәр бит. Эй Расулулла ди, бәя арта ди. Син безгә әйт әле ди, менә сәүдәгәрләрне җыеп, ул бит инде хуҗа кеше. Син саңа буйсына. Җыелдылар да әйттеләр, син бит хуҗа кеше. Безгә бер бәя куй әле ди бөтен нәрсә. Һәм нәрсә диде? Аллаһы Тәгалә генә бәя куючы ди. Аллаһы Тәгалә генә төшерүче ди. Аллаһы Тәгалә генә бирүче ди. Мин моңа кысыла алмыйм. Кыямәт көнендә бер кешегә дә золымлык белән киләсе килми ди. Мин хак куям икән ди, золымлык булырга мөмкин. Һәм Аллаһы Тәгалә шушы ук бәяләрне дә арттыра безнең гөнаһлар сәбәпле. Безнең азгынлык аркасында. Ул зирәгә генә артмый, бизнесмен арттырмый. Аллаһы Тәгалә көйли бөтен нәрсә. Ул идарә итә. Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгалә нәрсә Коръәндә «Ва ма асабакум мин мусибатин» ди. Сезгә нинди генә проблемалар, бәла-казалар килмәсен ди, бима кәсәбәт әйдикум ди. Сезнең үз кулларыгыз белән, ягъни сезнең эшләп алган гамәлләрегез, гөнаһларыгыз сәбәпле килә ди шушы проблема. Артса да әле ул бар, әлхәмдулилләһ. Кайбер Африка илләрендә акчам булса да кайбер товар юк. Акча бар, но алырга юк. Әле әлхәмдулилла шөкер итергә монсы бармы? Һәм менә бу зарлану шуңа күп, шушы зарлану сәбәпле Аллаһы Тәгалә бездән шушы нигъмәтнең бәрәкәтен киметә. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, "Ләин шәкәртум ләзидәннәкум" ди Ибраһим сүрендә. Шөкер итеп канәгать була белсәгез, ди, бүгенге көн белән ашарга ризыгыгыз белән, була торган кием белән, кибеттә булган нәрсә белән арттырып бирәмен, ди. Ә һаман шушы нигъмәтләрне миннән булуын инкар итсәгез, ди, танымасагыз, ди, шөкер итмәсәгез, ди, минем газабым каты ди. Шушы проблеманы тагын да күбәйтәчәк. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте, Бакара сүрәсе 243 аятендә «Вәләкин әксәран нас ла яшкурун» ди. Әмма бәрү зарланачакбыз. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте. Ләкин ди кешеләрнең күбесе ди шөкер итмәс ди. Күбесе рәхмәтсез ди. Холк шундый. Без бит әйберне югалткач кына кадерен беләбез. Булган вакытта кадерен белмибез. Югалткач кадерен беләбез. Менә бер якын туганыбыз үлеп китте икән, озатырга килә, җылый. Вакыт таба алмыйча йөрдем бит ди. Шушы абыем белән күпме ярты ел очрашмадым бит инде. Безне шушы җеназа гына җыя. Яки әнисенең җеназасында җылый. Атнага бер шалтыратып хәл беләем ди. Еракта түгел, 60 километр атна саен кайтып йөреп була бит инде ди. Үкенә. Менә без югалткач кына аңлыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, шөкер ит ди, арттырырмын ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте бит бер хәдистә, нәрсә диде? Адәм баласы бәхетле була шул чакта ди. Менә бүген сәламәт тәндә уяна икән ди. Бүгенгә ашарлык ризыгы бар икән ди. Тирә-ягы имин икән ди. Бу иң бәхетле кеше ди. Әмма менә шушы вәгазьне күпме генә сөйләсәм дә, Аллаһ Тәгалә иман китерергә кирәк. Шушы тирә-яктагы гөнаһ кылучыларны карап вәгазьләнмә, аларга иярмә дисәң дә, бәрібер шушы туры юлга басырга ашыкмый. Кем кайтканы бар аннан. Менә син күрсәт әле башта шул Аллаһы Тәгаләне. Башта җәннәт белән җәһәннәмне безгә күрсәт, аннары ышанырбыз диләр. Белегез, кем шундый сүз әйтә, ул бәрібер иман китерми. Кем шулай итеп аклана? Менә күрсәм ышанам, берәр кешене кайтарып күрсәт анда булган. Ышанам ди. Юк, ышанмый. Беренчедән, 14 асыр элек Мөхәммәд исемле кеше булып кайтты анда. Аңа күрсәттеләр җәннәтне дә, җәһәннәмне дә. Һәм шушы җир шарына кайтып сөйләде, нинди газап, нинди рәхәтлек әзерләнгән шушы иман әһелләренә. Ышандылармы тирә-ягындагылар? Бик әз кеше иман китерде. Бу сүзләрне тагын да куәтли торган дәлил, бу сүз минем сүз түгел, Аллаһы Тәгаләнең сүзе. Ән'ам сүрәсенең 111 аятендә Аллаһ субхану ва тааля нәрсә ди? Валау аннана наззална илайхимул малаиката. Әгәр дә ди без аларга фәрештәләр төшерсек, төшереп күрсәтсәк тә ди. Кеше бит фәрештәне дә инкар итә. Иманның бит бер нигезе яшерен дөньяга ышану, фәрештәләр дөньясына, җеннәр дөньясына. Шушы фәрештәләр төшеп тә сөйләсәләр ди. Һәм нәрсә ди? Ва каллаһумул маута ди. Хәтта алар белән ди, үлеләр дә терелеп сөйләшсәләр ди. Каберләреннән торып. Менә шушындый газап монда. Шушындый рәхәтлек монда иман намаз әһелләренә ди. وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كان ليؤمنون إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Һәм нәрсә ди? Барча сораган нәрсәләрен дә каршыларына җыеп күрсәтсәк тә ди, менә нәрсә сорыйлар. Үлгәннән соң кешене терелтеп күрсәтсәк, Аллаһы Тәгаләне күрсәт күрсәтсәк һәм башка әйберләрне дә күрсәтсәк тә Аллаһ та менә нәрсәне сорыйлар алар, ышаныр идем дип. Алар бәрібір иман китермәсләр иде. Һәм нәрсә ди? Мәгәр Аллаһы Тәгалә теләгән кешеләр генә иман иманга килерләр ди. Менә Аллаһы Тәгаләгә кем шундый зур бүләкне бирә күңеленә, шул гына иманга килә ала. Шул гына шушы хаклык юлына баса ала. Һәм бу бүләк, иман бүләге, бу бесценный. Моны бернинди акчага да сатып алып булмый. Моны бернинди абзыйлар да бирә алмый. Чөнки бөтен бәхет җыелган шушы диндә. Әгәр дә кеше дин белән, Аллаһның хөкемнәре белән хәләлне хәләл итеп, харамнан ерак торып, изгелекле гамәлләр кылып яши икән, ул һичшиксез бәхетле булачак. Әгәр дә мин диндә бәхетле түгел ди икән, димәк ул динне дөрес тотмый. Яки ул динне дөрес аңламый, яки ул шушы дин белән яшим дә дип үзенең уйдырмалар кертеп анда үзенчә дин ясап йөри, нәфес дине, нәрсә ошый шуны эшли, нәрсә ошамый шуны калдыра, бу вакытта бәхетсез булачак. Әмма Аллаһы Тәгалә таләп иткәнчә, ул кушкан әмерләрне эшләп яши икән, һичшиксез бу кеше бәхетле була. Аллаһы Тәгалә булган малына да бәрәкәт бирәчәк. Балаларын да үзенә итагатьле итәчәк. Юлында бары тик хәерле, аңа ярдәм итүче яхшы кешеләрне генә очратып торачак. Һәм иң мөһиме, менә монда йөрәккә, күңеленә тынычлык салачак. Ул булган, каршында булган нигъмәтне кадерен белергә өйрәнәчәк. Чөнки кайбер кеше бар, миллионнары өелеп тора. Зарлана, менә ди, рәхәтен таба алмыйм ди. Балалар тыңламый ди. Хатын йөри ди, беләм ди, кем белән, үземнең дустым белән чуала ди. Менә нәрсәгә бу миңа? Монда рәхәтлек юк минем. Ә кайбер кеше ике бүлмәле квартирада яши, грантыда тора. Хатыны ирен хөрмәт итә, ире хатынын хөрмәт итә, балалар итәгатьле, эшләгәне җитеп бара. Авыртмыйлар Аллаһы Тәгалә, сәламәтлеген саклый төрле чирләрдән, машинасы да ватылмый, саклый төрле юл фаҗигасеннән. Бәхетле? Кем бәхетле? Бу миллионермы, который тынычсыз? Яки шушы бер гади генә яшәүчеме? Аллаһ та кемгә бирә? Иман әһленә. Һәм нәрсә ди? Менә без яратабыз, шушы тагын бер аят китерәсе килә. Тирә-якны карап гаҗәпсенергә. Ну, күңелле бит менә кеше йөри, зина кыла име? Бара да болай бит әҗәткә алып, ничә ел буе йорт төзергә кирәк, яки машинага җыярга кирәк. Ә болай җайлы бит, бардың, рибага кердең, все, бүген үк квартираң бар, бүген машина җайлы бит. Кызыктыра, бөтен дусты шулай эшли. Йөри, кырыйга, төрлесен татый. Матур булып күренә тегеңә. Әмма Аллаһ Субхану ва Тааля ничек кисәтә? Бел ди. Мәйдә сүрәсенең 100 аятында Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә: "Кул әйт ди аларга, ягъни пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтергә куша, менә безгә җиткерергә куша: "Ла яставил хабис ва таййибу ва таййибу. Валау а'җабака касратул хабис" ди. Син кешеләргә җиткер ди. Яман белән яхшы ди. Яман белән шушы гөнаһлы гамәлләр һәм иман изге яхшы гамәлләр ди. Бер-берсе белән беркайчан тиң булмаслар ди. Бер дәрәҗәдә булмаслар. Ничек кенә безне шушы бозыклык гөнаһлар кызыктырса да, нәфескә ничек ул татлы булса да, Шулай яшәү дөрес дип уйласак та, үзебезнең ниндидер уйдырмалар, фаразлауга ышанып, Аллаһы Тәгалә болар тигез булмас ди. Бер кашан да ди. Хәтта ди шушы гөнаһның ди күплеге сине таңга калдырып сокландырса да ди. Сокландыра бит инде. Сокландыра. Кызыгасың. Әмма Аллаһ Тәгалә кисәтә. Нәрсә ди? Фәттәкуллаһ я улил әлбаб ди. Карагыз ничек нечкәлек. Эй акыл ияләре ди. Акыл ияләрен әйтә. Кем фикерләп яши. Тормышына анализ ясап яши. Кая бара, ничек яшим, үземнән соң эз калдыраммы берәрне, җәмгыятькә файда китерәмме дип. Шулай уйлап, фикерләп яшәүчеләргә мөрәҗәгать итә, акыл ияләренә. Теге бәребер дип яшәүчегә мөрәҗәгать итми. Әнә фикер йөртүчеләргә мөрәҗәгать итә. Әй, акыл ияләре ди. Аллаһтан куркыгыз ди. Таква булыгыз ди. Ягъни Аллаһның әҗер савапларын өмет итеп, изгелек кылырга омтылыгыз һәм Аллаһның газабыннан куркып, гөнаһлы бозык гамәлләрдән тыелыгыз. Менә шушы була таква. Һәм нәрсә ди? Менә шулай яшәсәгез ди, уңышка ирешерсез ди. Ә, менә бүгенге көндә бик сөйләшәбез бит инде. Как стать успешным дип шулай бит инде, ничек уңышка ирешергә. Бик күп бит тренинглар, китаплар чыга. Хакыйкый уңышка ирешеп булмый менә шушы юл белән яшәмичә. Шушы күпчелеккә гөнаһ юлын калдырмыйча, иман, изгелек, хәерлелек юлына басмыйча уңышка ирешеп булмый. Вакытлыча уңыш булып алырга мөмкин син. Бер ел, биш ел, ун ел, 15 ел шулай мул тормышта яшәп, әгәр дә шушы бозыклык юлыннан туктамыйсың икән, ахыр чиктә ул барыбер ахыры бик үкенечле бетә. Чөнки бит әле бу вакытлыча дөнья. Әле барасы урыныбыз бар. Хакыйкый уңыш шунда булачак. Һәм Аллаһ Субхану Тааля тагын нәрсә ди? Әнбия сүрәсенең 24 аятендә Бәл әксәрахум ла я'ламуна хакка фәһум му'ридун ди. Кешеләрнең ди күбрәге шушы хаклыкны ди белмиләр һәм теләмиләр ди һәм Коръән белән гамәл кылудан баш тарталар. Һәм чынлап та иман әһеленә кайбер вакыт авырга туры килә. Чөнки дуслары чакырга мөмкин, эштә әйтеп куярга мөмкин, син генә булдың фәрештә, син генә булдың инде дөреслектә, кыерсытырга мөмкиннәр. Теләсә инде кушаматлар тагырга мөмкиннәр. Әмма Аллаһ Субхану ва Тааля менә аятларда безгә шушы сүзләргә игътибар итмәскә куша. Чөнки хаклыкта булучылар әз булачак. Һәм исламда ди, Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, нәрсә ди? Муслим җыентыгында килә торган хәдистә Бәдәл исламу гарибун ва саяуду гарибан ди. Кама бәдә фатуба лил гураба ди. Ислам ди, менә чит ят Кешегә бик күңеленә ятмаган, ошамаганрак дин буларак килеп чыкты ди. Чөнки ислам дине пәйда булганда мөшрикләр бит инде чит шундый моңарчы булмаган сүзләрне ишетеп, моңарчы күрмәгән нәрсәләрне күреп кабул иттеләр. Кабул итә алмады, чит теге чужой нәрсә кебек кабул иттеләр ислам динен. Ни өчен? Чөнки үзләренең потларына табыналар, ничек телиләр, шулай яшиләр, кан коялар. Ә монда дин барлыкка килде. Һәм ул күп кенә гамәлләреннән тыйды боларны. Һәм ул ошамады, чөнки ят, русча әйтсәк, привычный образ жизнидан аерылып тора. Һәм Пәйгамбер саллаллаху әйтте дә, һәм шулай итеп кире кайтачак та. Ягъни кыямәт көне алдыннан ди, шуның хәтле бозыклык каралачак ди. Шушы динне тотучылар да менә чит теге әллә инде сәер кешеләр булып тоелырлар. Һәм шунда сорадылар бит, мән гураба, менә шушы чит ят кешеләр кемнәр алар ди. Әлләзина юслихуна иза фәсәдән нас. Кешеләр бозылса ди, кешеләрне төзәтергә, яхшылатырга тырышучылар ди. Менә иман әһелләре бит инде бүгенге көндә ничек шушы хәдискә туры килә. Менә бит инде тырышабыз шулай бит кешене хәмердән тыерга, кешене төрле потларга табынудан, күңелләрен Аллаһтан башка нәрсәләрдән бәйләүдән, зинадан, рибадан, хәрам ашаудан. Һәм шушындый кеше алар өчен непривычный. Чөнки әз алар. Нәрсә ди? Хум аллазина юслихуна ман афсада нас мин суннати. Шушы динне ди, сөннәтемне торгызучылар. Кеше шушы үзләре уйлап чыгып уйдырмаларга чумгач, шушы кешеләр чыгып, шушы динне өйрәтүчеләр дөнья шушы гураба ди, чит-ят кешеләр. Бүгенге көндә дә күрәбез. Нинди генә сүзләр ишетмисең, шулай бит? Шушы хаклыкка өнди башлагач, төрле мәҗлесләрдә нәрсә генә әйтмиләр. Ул шулай булырга тиеш тә. Чөнки бу Аллаһы Тәгаләнең вәгъдәсе. Кешеләрне төзәтергә тырышсаң, син аларга шушындый сәер кеше буларак кабул ителәсең. Менә шуңа да күпчелек белән алдаланмыйча, ә менә Алла Субхану ва Тааляның китабына ябышып һәм Пәйгамбәр саллаллаху юлы белән барырга тырышырга кирәк. Чөнки шушында гына бәхет, шушында гына хакыйкый уңыш. Һәм барчабызга да Алла Субхану ва Тааля шушы аятлар белән, хәдисләр белән вәгазьләнеп, әз булса да иманыбызны, динебезне куәтләргә, төзәтергә язсын иде. Гаҗәпләнмәскә тирә-якта гөнаһ кылучылар белән, ә шушы иманда, изгелектә нык булырга. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول